Hayırlı kış, hürmetli tamaşaçılar. Mana nidi motorluq, Hazorning motorligi ko'rdingizmi? Shunga ko'ra endi 1 minut ündashmay turgan shul sabab tong qolib kishi qarab turadi shuni aytirsiz endi. Endi tag'in narsa deyirga aytdi, shu motorliqni. Ilikda mana masalan shaharda, avulda turganda terazadan qaraysan, anda ko'p ko'ngak bo'lib turadi. А из окон порог синий deb jildilar bizaltigi. У леса на опушке жила зима в избушке, она снежки солила, сиреневые кадушки, она сучила пряжу, она ткала холсты, ковала ледяные, да над реками мосты деп. Қызғанышқа қарсы мына татар тілінде жырлар негізір әс. Қыш турынан не міне хатта яңа ел шыршы міне қазір қойдылар. Шыршыда сирек анда-санда. Біз бит енді мәселен халық бәйрам күніне шуны тыңлый, тәрбиелері керек. Туған тілі біздегі жырлар белән тәрбиелемесең инде ничек инде менә? Ник ул менә хил бер телдә генә булырга тиеш. Хатта лек буладыр беләсезме, ышанмассыз, Сабантуйда мәсәлән гел урысча җырлар башкаралар. Соңдан Аллаһка шөкер үзгәрде инде, татарча әйтә башладылар. Хатта менә хәзер инде менә яңа елда да әйтә. Әкрен теге әйтәләр бит бер халыктамы беренче адым ди, иң зур, иң узун юлның да иң узун юлы да birinci adımdan başlanады. Şu şekilde bir adım yasasan, iki adım. Mesela siz tuğan tilinizde her şakta da bir söz kullansanız, Ali Kaminski deganmi Polşada yaşagan bir bek akıllı adam, ol bir vaqtda yazgan, Uruscha aytdim endi, ашуланмасагыз. Считай несчастным тот день, когда ты не узнал, не прочитал ничего, не узнал ничего нового. Şu şekilde mesela şunday нәрсе деп әйтергә иде. Принципме, канунмы? Кулланыгыз. Мәсәлән, туган телдә көн сайын бер сүз өйрәнегез. Менә бүген утырдык без. Сөйләшеп, чәй эчеп. Ашта. Шунда сөйләде. Хуҗасы әйтте. Бер урыс кызы ди, бездә марҗа дип әйтәләр инде. Ул марҗа беләсең каян килгән? Бездә теге урысча әйтмешчә рада юк бит роды. Мужской, женский род мәсәлән. Шуңа күрә безне ир кешене урыс диләр, а хатын кызны марҗа, ягъни Мария да киткән. Мария дип, марҗа дип. Алар кайсы вакытта ачуланса, мен әйтәм, siz безне татар дип атагыз, без бит татар түгел, без булгар. Сезне безне бит татар дип теге һөҗүмче шундый кровожадный нәрсә дип безне без бит рәнҗемибез, ник сез рәнҗейсез, мен әйтәм. Ахырында әзрәк тынычлана башлар. Шуны әйтәс килә менә. Ул теге милләт ара мөнәсәбәтләрне кыздырасы килми. Хак сүзне әйтәс килә. Бездә дә татар ул сүзе бит
Безнең бабаларыбыз, ата-бабаларыбыз татар дип үзен атамаганнар. Алар булгар дигән, казанлылар дигән, мусулман дигәннәр төрлечә йөрткәннәр үзләрен. Шуны әйтәсе килә, мәсәлән, шул ашта утырганда шул урыс кызы ди, Кытай телен өйрәнгән ди. Инде Кытайга барып, шунда Кытай балаларын, сабыйларын ди Кытай телен өйрәтә ди. Ул бик катлаулы ди бит ул. Мәйтәм, хак сүзләрен катлаулы. Әнә, күрдеңме, әйтәм, ул бит кайсылары күбесе бездә әйтә. Юк, мен белмим. Кайта инде, миңа әллә инде теге милләт ара мөнәсәбәтләр хакында гаипләр якмасыннар. Мен мәсәлән шул татарында әйтәм, менә Казакъстаннан килгән татар егете мәсәлән һаман урысча сөйләшә белми. Үземнең апамның, бер туган апамның гаиләдә гел татарча сөйләшкән гаилә, анда ул урысча сөйләшә ул. Менә миңа бер башкорт малае компьютерда эшләп йөридер, гел урысча сөйләшә. Кирәк булса, мен дә чиста башкортча сөйләшәм ди. Ну, башкортча сөйләш, ник син шулай әйтәсең? Шуны әйтәсе килә. Мин аны әйттем инде. Бүген шул кунакта утырган ир-атка әйттем. Ул мен әйтәм, безгә әйтәләр, без сәләтебез юк. Мин сәләтсез халык дип санамыйм, әйтәм, безнең бүтән халыкларны. Алар битараф, урысча равнодушный. Алар әллә түбәнрәк күрәме, ник өйрәнәсе килми телне. Инглиз телен өйрәнәләр, әллә кайдагы утрауларда яшиләр, мәсәлән, халыклар, аларга әллә кая гомеренә бер барам, юкмы, бер отпускамы, сәяхәт кылалар да имеш. Анда барып кайталар имеш. Шул инглиз телен өйрәнәләр. Ә монда еллар буенча бер халык янында яши, икенче халыкларның вәкилләре берсе өйрәнәсе килми. Ул мен әйтәсе килә, наданлыктан түгел ул. Алар надан түгел. Алар битараф. Битараф алар бер кайчан битарафлык бер ягына бер койрыгы белән бәрә үзләренә. Кайсактан чит илгә баралар, үзегез беләсез, менә кайсы хәзер менә бер кайсы өлеш халык Төркиягә сызды, Казакъстанга. Анда баралар да. Әгәр дә шунда татар телене кеше сөйләшсә, шунда аны аңлыйлар. Аларны аңлыйлар. Алар бер халыкны, төрки халыкның телен өйрәнмәсә, алар шулай барып анда сөйләшә дә алмый, телсез шикелле йөриләр. Шуны әйтәсе килә. Татар безнең бабаларыбыз менә элек төрле телләрдә сөйләшкән. Без монда адашып киреп киттек. Төрле телләрдә сөйләшкән безнең бабаларыбыз, мәсәлән, алар дөньяда Мисырга барып укып, әйттем инде, гарәп телен белгәннәр, Төркиягә барып төрк телен өйрәнгәннәр, Фарси илендә, анда мәсәлән Фарсины өйрәнеп йөргәннәр, хатта татарча. Казакъстанга баргач, Казак илендә алар мәсәлән татарлар яшәп, казак телен өйрәнеп яшәгәннәр. Менә шушы безнең сәләтле, акыллы бабаларыбыз, татар халкыбыз, шундый менә горурланырга була. Сез инде ачуланмагыз, теге төп теманы дәлилләп, тирәнрәк бу сөйләмәде дип. Чөнки менә 10 минут ул сизми дә каласың. Кызу-кызу сөйләсәң, сине кеше аңлап та җитмәс. Ашыкмасаң, ул теманы ачыктан-ачык сөйләп булмый. Теманы мәсәлән шушы тел хакында ашыгыч рәвештә ул ни фән дә булмый, акыл да китерми, ашыгыч рәвештә. Шуңа күрә мин кыскартам, ахырында менә шул теге сөйләп булмый, үзенчәнлекләрен сөйләп булмый, ашыгыч рәвештә тиз генә әйтәм дә, кайсы кеше бәлки тыңлаган әйтердер, нәрсә әйтәсе килде бу адәм, бу нәрсә әйтәсе килде. Ну, гафу итегез, 10 минут арасында өлгереп булмый, чөнки анда бер ягыннан урысча әйтмешле картинка бирергә кирәк, дәлилләргә кирәк, тагы үзеңнең версияңны тегене аргументыңны бирергә кирәк. Мәсәлән, кешене кызыксындырып, ул әгәр дә мин кыска гына шул бирәм, ул кайсы вакытта өлгерми. Ул мәсәлән язуны укысагыз, сез мәсәлән язу, ул газетта, китапта ашыкмыйча туктап турып, сез аны аңларга тырышасыз. Монда тавыш сүзне мәсәлән тыңлыйсыз да, ул кайсы вакытта колак янынан үтә дә китә. Шул теге мораль дип әйтәләр инде. Мораль нинди? Мораль шундый, җәмәгать, уялмагыз, үзегез туган телдә сөйләшегез, бүтән милләтләрнең телен өйрәнегез. Бер кайчан файдасы килә, ул бер килмәсә бер килә. Сезгә ул теге чит илгә барсагыз, шул чит ил вәкилләреме, бүтән милләт вәкилләре рәхмәтен белдерә, сезне ачык йөз белән каршы ала.